Яңа ел төнендә кемнәрнең 12 йөзем ашаганын беләсегез киләме? Бәлки, балык десертыннан авыз итәсегез киләдер. Сәлам, дусларым! Бүген мин сезне Португалиягә сәяхәткә чакырам. Ни өчен нәкъ менә Португалия дисезме? Хәзер барысын да аңлатырмын. Беренчедән, Португалиядә ел әйләнәсе җылы һәм кояшлы. Кышлардан качып, кояшлы диңгез ярында кемнең ял итәсе килми икән? Икенчедән, океан! Әйе, Португалия Атлантик океан ярына урнашкан. Өченчедән, монда истәлекле урыннар бик күп. Дуслар, мин сезне кызыксындыра алдыммы? Димәк, бу илнең серләрен бергәләп ачачакбыз. Португалия Европаның Пиреней ярым утравында урнашкан. Баш каласы Лиссабон шәһәре. Монда һәркем үзенә теләгән шөгыль таба ала. Серфинг дисеңме? Гольф. Пляж. Тарихи һәйкәлләр. Шулай ук бу илнең милли ризыклары да бер кемне дә битараф калдырмаячак. Тәрәш балыгыннан ясалган ризыкны авыз итсәгез, телегезне юта күрмәгез. Ул балыкны анда бакальяу дип йөртәләр. Балык, бакальяу, кызык. Беләсегез килсә, португал теле гарәп һәм латин телләре кушылуы аркасында барлыкка килгән икән. Эй, унутылып киттем. Бакальяу турында сөйли идем бит. Җирле халык тәрәш балыгыннан туңдырма да ясый икән. Күз алдына китерәсезме? Балыктан туңдырма. Португаллар алар гомумән тәмле тамаклар. Анда һәрбер төшке аш десерт белән тәмамлана. Иң тәмле десертлардан авыз итәр өчен бөтен Европа халкы Португалиядә җыела диләр. Лиссабон һәм Порту шәһәрләрен илнең йөрәге дип йөртәләр. Бу шәһәрләрне һичшиксез күрергә кирәк. Порту шәһәрен монументаль корылмалар һәм урам базарлары шәһәре дип атыйлар. Лиссабонда ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы объектлары исемлегенә кертелгән Биллен манарасын күрә аласыз. Европаның иң озын күпере дә биредә. Васко да Гама күперенең озынлыгы 17185 метр. Лиссабонда дөньядагы иң борынгы китап кибете дә урнашкан. Бертран кибете 1732 елда ачылган. Инде серфинг белән шөгыльләнәсегез килсә, Назаре шәһәренә барырга кирәк. Океан дулкыннары сезне көтә. Мадейра утрауларында мәгарәләрдә йөреп була. Синтра шәһәрендә Рокко борынына менә аласыз. Кыюлыгыз җитсә билгеле. Кабуда Рокко борынын 14-нче гасырга кадәр дөньяның чите дип санаганнар. Диңгез өсте биеклегеннән 150 метр югарылыкка менсәгез, искиткеч матурлыкны күрә алачаксыз. Нәкъ менә шушы урыннан кайчандыр диңгезчеләр экспедицияләргә кузгалганнар, сәяхәткә чыкканнар. Кабуда Рокко Евразияның иң көнбатыш географик ноктасы икәнен белә идегезме, дуслар? Бүгенгә шулар иде. Сәяхәтебез сезгә кызыклы һәм файдалы булгандыр дип ышанам. Сау булыгыз!